Хәерле кич, татарлар һәм шәй турында нинди генә маймнар, шаярулар юк. Шуннан да без 30 градуслы эсседә өрә-өрә кайнар шәй эчмәсәк, сусау басылмый. Шуңа бүген шәйләр турында сөйләшербез. Кышка кунакларыбыз ярдәмендә бәлки әле тәмле, файдалы шәй дә рецептын бүген тәкъдим итербез. Исәнмесез килгәнегез өчен зур рәхмәт. Әйдәгез сөйләшеп алыйк. Менә төрекләр диюгә күз алдына иң беренче чиратта айран килеп баса, татарлар дигәч инде ул шәй. Ни өчен татарлар шуның кадәр шәй ярата микән? Менә әйдә сездән башлыйк. Ни өчен татарларның канында 70% шәй арасында килә? Минемчә, мин әйтәлмим ни өчен дип, әйеме? Кичкенә вакыттан башлап, мәсәлән, кунак булган вакытта, туйлар булган вакытта, киленнәр китергән вакытта, мин шуны хәтерлим. Гелдә безнең әби шәй белән каршы ала торган иде. Һәр вакыт шәйләр белән каршы ала, шәй эчәргә, аннары безнең үзебезнең, мәсәлән, шомырттан ясалган татлылар, аннары баланнан ясалган татлылар, менә шулар белән элек мондай хәзерге шикелле юк бит инде, шул кадәр. Кәнфит, шоколад. Кәнфитләр, шоколад хәлвәләр белән ясалган, аннары тары җимешеннән, тары канапля дип әйтәләр бит әйме. Тары җимешеннән катлы-катлы какланган ниләр белән җимешләр белән шулай каршы ала торганнар. Аннары гына аш килә ул. Беренче шәй белән каршы алалар шулай. Истә минем шулай. Шуңа күрә ул борынгыдан калган гадәттер инде бер-берсеннән. Мәсәлән, мин әбиләрдән өйрәндем, әби үзенең әбисеннән өйрәнде. Шулай безнең гадәттә калган инде ул шәй эчәргә. Менә татар шәе дигәч, без гадәттә мәтрүшкәле шәйне күз алдына китерәбез. Классик татар шәе ул нинди үләннәрдән җыелган шәй ул? Һәм сөт кушылганмы, кушылмаганмы? Не карагыз, шәй дигәч, классик татар шәе күз алдына килә. Ул да булса мәтрүшкә, карлыган яфраклары һәм ире яфраклы кара шәй. Бу менә һәр даим көндәлектә кулланылышта булган шәй, татар шәе. Бар әлбәттә төрле шәйләр. Менә әйтеп киттегез бит, ни өчен шәй ярата татар халкы дип. Әле менә шәһәр белән авылны да аерырга мөмкин. Авылда күбрәк шәй эчәләр. Минем ирем ул шәһәрдән, ул кайта да һәм әйтә, ни өчен авылда шуның кадәр күп шәй эчәләр ди. Әз генә вакыт үтә, эшләп керәбез, әйдәгез шәй эчәбез. Тагын бераз гына эшләйбез, әйдәгез шәй эчәбез. Бу татарның үзенә күрә монда шәй эчүдә бераз гына эшләмичә вакыт узды. Шулай бит, ял итеп алу мөмкинлеге. Бигрәк тә менә эссе көннәрдә, нәкъ менә мәтрүшкә һәм карлыган яфраклар белән ясалган шәй тән температурасын төшерә, эсселекне киметә. Сез үзегез дә бит шәйләр белән шөгыльләнәсез. Хәзер менә бу шөгыльгезгә ничек кирип киттегез? Нәрсәсе белән тортып алды бу шәйләр сезне? Үзебез шәй эчәргә яратканга күрә, иптәшем белән без менә шушы шәй белән шөгыльләнүгә инде кирип киттек. Дөресен әйткәндә, төрле шәйләр ясыйбыз, шөгыльләнәбез. Хәзер инде масштаблары зурайды. Әйдәгез шәй эчәбез дип кенә түгел. Үзебезнең цех бар Казанда, шуңа күрә ничек дип әйтим, шәй яратучылар татарлар гына түгел. Шәй яратучылар башка милләтләр дә бар. Шәйгә тартылуына бит әле аның бер кадәр физик аңлатмасы да булырга мөмкин. Кайберәүләр, мин үзем белмим, тикшереп караганым, ишеткәнем бар, шәйдә янәсе бар икән, шуннан да ияләндерә торган нидер ферментлар, фрагментлар. Шуннан да шулаймы ул? Классик кара шәйдә бармы менә ияләндерә торган матдәләр? Химик составларын карасак, кара шәйләрне, яшел шәйләрне, алар төрле күләмдә кофеин үзләренә туплаган. Шуңа күрә инде исследованиялар буенча кофеин ул безгә кофе шикелле инде үзенә иләндерә торган шундый сыйфаты бар. Историк справкаларны карасак инде ул күбрәк традицияларга без килеп керәбез, чөнки безнең Казан, мәсәлән, ул Кытай белән элек-электән шундый торговый связьлар булган инде. Ефәк юл. Кытай юл бар, шелковый юл бар, менә шәй юлы булган. Һәм менә шулай итеп историктан без шәй яратабыз инде. Безнең җирдә шулай итеп. Әле шәй эчкән вакытта хезмәттәшләрнең шуның катлы күп серләрен беләсең, Айваз. Менә фитотерапевт буларак әйтегез әле, пакетлы шәйләр бар бит инде. Гадәттә эштә без мәсәлән пакетлы шәйләр эчәбез. Алар ни дәрәҗәдә зыян, файдалы, аннары менә кибет киштәләрендә булучы кара шәйләр. Ничек организмга тәэсир итә? Без алсак пакет шәйләрне, химик составларына карамасак да без шәйнең качествосына карыйбыз. Пакет шәйләргә бизнес ягыннан әйбәт шәйне, мәсәлән, высой листочки, верхний листочки дип әйтәбез инде, бик кушылмыйлар, аларның бәяләре булай була чөнки. Инде без карыйбыз кайсы илдән килгән ул шәй. Мәсәлән, Индия, Китай шәйләре алар кыйбатрак була.
Һәм инде без карыйбыз нинди шәй, аның төрләре күп бар. Нинди листочеклардан, иске, средний, аскы листочеклардан җыелган шәй, ансын да барыбыз да карыйбыз һәм шуннан килеп качество белән нитә инде ул. Зәңгәр темәгә басырга өлгерделәрме да биологлар? Тыңлыйк әле нәрсә диерләр? Минем менә әйтәсем килә бу пакет шәйләр турында, аларның зыяны турында инде беренче чиратта. Чөнки без менә шәй турында гына әйтелдеме да, менә ул пакетик үзе төрле клейкий веществолар кулланылганда һәм кайберләре бөтенләй ялганда пластик пакетик теге кагаз сыман тоела бит ул безгә. Әмма синтетический пакетиклар да була һәм шулар бу шәйенә караганда алар тагында зыянны күбрәк салырга мөмкин кешегә. Шуңа күрә пакетлы шәйләрне гомумән бик сак булырга кирәк. Менә ашыкмагыз әле, Марат әфәнде, чөнки монда татарча пакетлы шәйләр эшләүчеләр бар. Бәлки ул татарчага әйләнгәчтен аның пакетының зыяны да юкка чыгады. Карагыз, пакетлы шәйләр, аларның бит бар кагаз шәйләре һәм агартылган пакет. Без кибеткечләрендә күрәбез агартылган пакетка тутырылган әйтик вак шәйләр. Аны гадәттә сатып алучы әйтә: "Әй, бу юл тузаны мин моны алмыйм" ди. Чөнки гадәттә шуның кадәр күнеккән, без хәтта сакын суга салсак та кулердан аның төсе чыга. Без тәкъдим итәбез халыкка һәм менә бу химия булган пакетлы шәйләрдән бераз китергә тәкъдим итәбез. Һәм үзебезнең кагаз пакетларда, агартылмаган кагаз пакетларда кул белән тутырабыз ул үләннәрне, аерым җыелган һәм киптерелгән. Кул белән тутырабыз ире яфраклы һинд һәм Кытай шәйләрен, югары сыйфатлысы булганын. Менә шуңа күрә без сатып алучыга башка юлны сайларга һәм тәкъдим итәбез инде бераз химия ягыннан начар һәм зарарлы булганнардан китергән шәйләрне. Безнең белән Skype аша элемтәдә эшмәкәр Рәмзия Хәлимдарова. Рәмзия ханым, исәнмесез? Сез нинди шәйләр белән шөгыльләнәсез? Үзегез нинди шәйләр яратасыз? Хәерле көн, исәнмесез? Biz инде тулысынча үлән шәйләр ясыйбыз. 15 төрле шәй ясыйбыз без. Шул 15 төрле шәйгә 50 төрле үлән җыябыз. Һәр бер шәйнең составында безнең кара шәй юк. Төп ингредиент булып инде безнең иван шәй тора, кырылган. Аларны без үзебез җыябыз, җәй буе гаилә белән. Менә хәзердә мин авылда. Ни өчен менә бу кара шәйдән баш тартырга уйладыгыз? Ни өчен баш тартып үләннәргә генә күчтегез? Һәр бер шундый әйтем бар бит, халык нинди җирдә яши, шул тирәдә үскән үләннәрне кулланырга тиеш дигән. Һәм без инде менә бу әйтемгә якынрак килеп инде үзебез шушы шәйләрне тудырырга уйладык. Хәзерге вакытта 15 төрле шәй, аларның тарихы бар һәр берсенең үзенчәлеге бар, үзенчә тәмле алар, төрле үләннәрдә кушабыз. Сорау зурмы? Һәм инде кырылган. Сорау зурмы? Халык ни кадәр менә кызыксына, халыкка менә традицион шәйдә менә бу иван шәйләр ни кадәр күчеш сизеләме дип әйтик әле. Инде сизелә. Менә үзебез башлаганда, әле мин якын күрше тирәләр андый шәйләр эчмәйде. Хәзер күршеләр дә үзләре кызыксыналар, җыялар, сорыйлар. Гомумән ярминкәләрдә катнашканда да халык сорый инде кара шәй кушылганмы дип. Менә мин әйтәм инде юк, бу тулысынча бары тик үлән шәйләре дип. Кызыксыналар, алалар әйе. Үлән шәйләрен аны эшергә ярыймы ел әйләнәсендә? Әйтәләр бит, бер үлән эшәсең дә, аннан туктап торырга кирәк. Икенче үләнгә. Аны каян беләсең менә бу мәгълүматларны? Үләннәрне профилактика һәм дәвалану максатлары буенча инде кагыйдәләр бар, ничек кулланырга. Һәм бер үк үләнне медицина ягыннан озак вакытта кулланырга тәкъдим итмиләр. Мәсәлән, мәтрүшкәле шәй, татар мәтрүшкәле шәйне ел әйләнәсендә эшергә ярыймы? Татар мәтрүшкәне алсак, бер яктан ул бик файдалы үлән, ул безне тынычлата, әйбәт иттереп җыклата, ләкин Йөкле хатын-кыз кулланса, тынычланыры өчен шул үләнне, ул озак вакыт кулланса, сокращение матка бирә ала. Һәр үләннең бар файдалы сыйфатлары, һәр үләннең бар тискәре эффектлары. Һәм мәсәлән, кышытканны алсак, без бар һәр кеше ярата кулланырга шәйләргә салабыз, бик файдалы үлән чынлап та. Ләкин кышыткан яфраклары. Ләкин инде шын булай алганда инде ул каннарны чистарта, безгә К витаминын туплаган файдалы үлән. Ләкин озак вакыт без аны куллансак, ул канны куйрата һәм тромбофлебит, варикоз авыртулар булган вакытларда инде ул үләнне үзен генә озак вакытта кулланырга ярамый. Киләсе кайсы бик файдалы дигән үләнең дә шамадан тыш яки вакыты буенча озак кулланылса, куркыныч хәтта нәтиҗәләр китергә мөмкин. Күп кенә шәйләргә
гүлҗимешне салалар бит. Ул давлениега бик нык тәэсир итә торган әйбер, аны шулай ук ничек әйтим, шәй дип кеше кабул итә, менә бу гөлҗимешне ул уйламыйча ишә, чөнки без аны уйлаганда юк бит инде, җимешен дә ашап үстек. Һәм бик ничек әйтик, тискәре йогынтысы булган кешеләр бар шуның белән. Давление, чөнки кайбер кешегә бик нык тәэсир итә давление уйнавы, һәм соңгы менә бу араларда эссе көннәрдә ул бик тә сизергә мөмкин, мәсәлән, чөнки бу табигать, ничек дип әйтим, табигать тырышлары белән туры китерергә кирәк бу шәйләрне. Ел фасылларына бәйләп карарга да кирәк. Һәм әлбәттә үзеңнең халәтеңне, организмыңны, авыруларыңны белгән килеш кенә тотынырга, аларны кулланыр өчен. Шулай бит, чөнки Бер җөмлә әйтергә мөмкин, гафу итеп бүлдерәм. Менә шәй мин бик озак кына таңлап тордым. Молодцы кызлар дигән һәрбер шәй белән шөгыльләнә. Ләкин һәрбер үләнне җыю, аны киптерү, һәм аны эшкәртү ысуллары бар. Ферментация дигән әйбер менә алып киттек зәйбит. Кайбер үләнне җыярга кирәк бар тик чык вакытында гына бит, чык төшкәндә. Көндә җыясың икән, аның файдасы юк, зыяны гына мөмкин. Һәм һәрбер үләннең үз вакыты бар. Менә нинди вакытлары икән рекламадан соң бәйнә-бәйнә сөйләрсең, Сафа абый. файдалы үләннәр турында сөйләшүебезне дәвам итәбез һәм бик күркәм рәвештә менә хәтта җыю вакыты турында үзенең матурлыгын сөйли башлаган инсан. Әйдәгез. Һәрбер үләннең үзенең җыю вакыты бар. Календар вакыты дип әйтик инде, тәүлек вакыты бар бит. Кайсы вакытта яңгырдан соңмы, кыры вакыттамы җыярга менә шу шәй җитештерәсе икән инде бит, пакетларга тутырасы икән үз кулларыгыз белән. Күпме микъдарда нинди үлән анда булырга тиеш ул пакетта? Сез беләсезме? Граммлап үлчисезме син аны? Я исәпләйтеп салдык та, так, каралган яфрагын салдым, мәтрүшкә салдым, фәлән салдым. Бу бер әйбер. Бу инде безнең сорау булдымы җитештерүчеләргә? Мин аннан соң сорау түгел, әйтәм мин. Һәр хәлдә бу әйберләр булырга тиеш. Үләннәр җитештергәндә менә шәйләрне, үләннәрне һәйбәт. Алар һәрбер авыруга конкрет җитештерелә. Әйтик, ашказаны өчен кирәк ниндидер шәйләр һәм нинди үләннәр, анда ашказаны өчен мәтрүшкә бәлки бөтенләй кирәкмидер. Ә безнең кешеләр аны җыяларда, салларда эчәләр бит. Мин сезнең турыда әйтмим, гомумән әйтәм. Ул шәйкәдә бераз гына саласын бит инде мәтрүшкә. Ой, сеңелем, бераз гына салынмый, аның микъдары бар. Әгәр дә без сөйләшәбез икән фитат шәйләр турында, анда сезнең үлчәү торадыр бит. Шулай ишетәсезме шәйләрне? Менә ясаганда. Менә шу шәйберне белергә кирәк. Аннан соң бер төрле үләнне әйтик, 10 көннән артык эшәргә ярамый. Менә әйтик, мәтрүшкәне эчәбез икән без, угияны яфрагын эчәбез икән без, суык дигәнне, 10 көннән соң без аны алыштырырга тиеш икенче бер шәйгә. 10 көннән соң братнан таг кабатларга тиешбез. Фәнни дәрәҗәдә эшләнгән шәйләр аларны ел әйләнәсенә кулланырга була. Иртән йөрәктән, кич белән иртән бавырдан, кич белән йөрәктән, йөрәк, кан тамырларының ашказаны, бөернең, бавырның эшләү циклларын белергә кирәк бит. Вакыт, ничә сәгатьтә эшлиләр. Моны беләләрме икән? Мин Менә беләләрме икән сорый хәле җитештерүчеләрдән? Менә карагыз, ферментация киптерү һәм җыю буенча безнең масштабларда мин хәзер ничек дип әйтим, ул яктан мин белгеч түгел. Чөнки ул яктан белгеч булыр өчен чыннан да укырга кирәк. Ул дөрес әйтте Саф әфәнде, укырга кирәк, белергә кирәк, кайчан җыярга һәм ничек аны сакларга. Без гомумән безнең юнәлеш тәмле шәйләр тәкъдим итү турында. Үлән шәйләре гомумән алганда алар үзен генә эчкәндә нык тәмле булмыйлар, аннан җир исе килә, яфрак исе килә. Шуңа күрә сатып алучылар берникадәр сак кына кыланалар. Әгәр дә инде тәмле шәйләр үләнгә кушып җибәрсәң, шикәр эрегә, лайм, лимон, апельсин киптерилген. Татар халкының гомер-гомергә сатырган. Куяларда, эрексалларда, сытсалларда бер-ике кашык, я бер кашык картоф рәхәтләнмешәләр. Кара чәй мәсьәләсендә. Менә хәзер нинди үләннәр җыярга кирәк? Июнь ахыры, июль башы нинди үләннәр әйе. Бер сорау бар, бер сорау. Инсафны әзер булыгыз, хәзер сезгә Шәмит Ярин. Әйтәм сезгә, безнең абый бераз буташтыра. Бар, әгәр син файдалы, шифасын күрер өчен, әйе эчәсең. Безнең шәйләр аз микъдарда гына кушылган. Кешегә булай тәэсир итмәсен. Начар булып тәэсир итмәсен өчен. Тәмләткеч буларак кына. Чөнки хәзер безнең бу сатыш күләмендә бик күп бар химия
тутырылган шәйләр, әйеме? Әлбәттә. Анда ароматизаторлар, консервантлар бар, әйеме? Буяулар бар. Менә шулар булмасын өчен безнеке, без шәй чыгарган кешеләр, Татарстанда җитештерген кешеләр. аларны без принципиаль буларак кулланмыйбыз. Мәсәлән, безнең үләннәрне верхний, югары ысланда җыялар, балык бистәсендә җыялар, пенсионер хатыннар җыялар. Аларга бераз булса да эш килә, акча килә. Безнең Татарстан басуларында җыя инде. Татарстан басуларында, урманнарында бөтен яктан безнең шәйләр файдалы. Хәзерге вакытта нинди? Хәзерге вакытта, мәсәлә, мин шәй үләннәре җыйганга күрә күп ниләрдән карадым, чыганаклардан карадым. Шәйне, үләннәрне чәчәк аткан вакытта җыясың. Мәсәлән, чәчәк аткан вакытта картайып беткәч түгел, иске якларын гына, тамырларын булай актарып чыгармыйсың. Мәсәлән, базарларда күрәбез без мәтрүшкәне ничек актарып чыгарганнар, әйме? Өстеннән әйбәтләп кенә кисеп кенә алып, менә кулланырга. Кызлар, гафу ит, бүлдерәм сезне әйбит. 17 май иске стиль белән ул атала 17 май дип 31 май. 31 майда үләннәрнең менә яфракларның өлгергән чагы, сок белән тулган чагы. Һәм аның 14 июньгә хәтле җыеп бетергә кирәк. 14 июньнән соң яфракларны без җыймыйбыз, әйтик менә. Менә без үләннәрне кайчан җыясыз? Оксана Таубай яхшырак беләдер. Мөһим әйбер әйтеп китәсем киләдер, һәм аз гына бүлдерәсем килә. Нишләп? Кеше үз-үзенә сорау бирергә тиеш. Нинди ният белән мин эчәм үләннәрне? Чөнки безнең бар профилактика, безнең бар Бүлдермичә тыңлап алыйк мөмкин. Безнең бар беренчедән профилактика медицина ягыннан, икенчедән безнең бар дәвалану чаралары, өченчедән без менә әйбәт күңел өчен традицияларны саклайбыз, тәмле булсын өчен эчәбез үләннәрне. Менә соңгысында тукталык ният. Әйе. Һәм беренчедән инде менә без тәмле шәйләрне эчкәндә, без кара шәйгә кушабыз, яшел шәйгә кушабыз. 1, 2, 3, 4, 5 иң күбендә шулайдыр үлән. Тәмне иттереп. Һәм без ул вакытта кулланабыз бик гади үләннәрне. Гади үләннәрне ул безнең аяк астында үсә торган тәмне, матур ромашка, пәйгамбәр яфрагы, цикорийларны. Мәсәлән, бу үләннәрнең тискәре эффектлары сизелми. Профилактика өчен без эчсәк үләннәрне, без чынлап та без аларның күләмен карыйбыз. Без карыйбыз, нәрсә өчен эчәбез без үләннәрне. Мәсәлән, женьшень, ул безнең тонизирует, безгә көч бирә. Без аны пустырник белән кушмыйбыз. Без уйларга тиеш, нәрсә өчен эчәбез. Без бүген күңел өчен эчәбез. Күңел өчен. Күңел өчен. Сусынны басыр өчен, рәхәтлек алыр. Ну нияте булса, без үләннәрне ничек безнең бауыр эшли, ничек биер эшли, ничек нерв системасы эшли, һәм җыен төнәтмәләр 30 үләнгә хәтле килә алалар. Һәм шул үләннәрне, шул төнәтмәләрне, шул шәйләрне именно белгечләр, укыган белгечләр табиблар белән киңәшләшеп кенә эшергә кирәк. Шулай. Менә бу үләннәрне каян җыяргасың, каян җыярга ярый, каян ярамый. Бик күп әйтелде инде менә шифасы турында. Аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйткән, Аллаһ Тәала авырунлыгын бирде һәм шифасын бирде, димме? Әмма менә бу шифа тренды хәзер бик таралды, бөтен җирдә шифа бирәләр, бөтенесе теге синнән супер человек ясыйлар дип әйтәләр, көләләр шулай дип интернетта. Әмма менә сез ярый әйттегез әле бу моның турында, кайдан нәрсә җыялар да, каядыр тутырган сыман тоелмасын өчен, моңар бик уйлап хәзерге менә бу технологиялар үскән чорда уйлап килергә кирәк инде бу җыюларга. Ну, юл кырыйлары ансы билгеле инде яхшы урын түгел икәне. Беренчедән газлар, икенчедән анда шиналарның ашалу процессы бар. Менә шул юл кырыйларына ул ята һәм әгәр дә үлчәп карасаң бик күп тонналар килеп чыга икән менә шул юл кырыйларында. Һәм бу юлның берничә метрда гына түгел, анда җилләр, шундый кызык әйберләр бар бит инде без игътибар итми торган. Аннары соң, мәсәлән, безнең Казанда бар шундый авыллар, предприятияларның исемнәрен атамыйм инде. Предприятие тора шәһәр кырыенда, әмма Роза Ветров белән аның бөтен зыяны китә шушы кырыйдагы чиста һавалы, анда девственные леса дип атала инде ул, ничек дип аталырга инде татарча, саф урманнар. Саф урманнар булган якларга шул заводның зыяны китеп тора.
Мен әлбәттә без менә университетта укыганда әйтмәсәләр, уйламыйдыр икән, яки теге шул үзебезнең галимнәр белән аралашмасак. Кая киткәнен. Теге прибор тотып тикшереп бирергә. Юк, прибор белән түгел, буның карталарын табырга була, тырыштан эшләргә була. Әмма менә шу шифа сүзен әйткәндә бик уйлап әйтергә кирәк хәзерге көндә. Һәм өченче мәсьәлә, бу кырларны хәзер Совет чорында инде бик таралган, самолеттан авылыйлар, димме? Хәзер ул шулай кирип килә, чөнки экономика, агроэкономика ничек дип әйтик, төзекләнә. Шуңа күрә җыю урыннарын бик ничек дип әйтим, уйлап, киңәшләшеп, кайда бу агроиндустрия үсеш алган, безнең республикада кернәп алган районнарда җыярга кирәк дисәң. Менә үләннәрне кайдан җыю, ничек җыю икәнен әйбит. Безнең, мин үзем авылда үскән, безнең әби мәрхүм әкәй урыны җәннәттә булсын, кар өрүгә безнең урманга чыгып китәдер. Инде үләнне кайчан изәргә, кайда изәргә, тамырын изәргә, фәлән. Һәм аның көне чыкты икән, җыймагыз, измәгез үләннәре митеп, аның файдасы юк ди торганы. Үләннәрне һәм ул 7-8 төр үлән кушадыр. Şey, bizden kapşık ılınıp turadır. Менә шу бергә киптереп, аны киптерү моментында кирәк. Хәзер ярый менә кызлар алар шөгыльләнәләр, нитәләр әйбит шушы эшне башкаралар. Әмма ләкин менә моны бөтен кеше башкарып чыга алмый. Ул нәселдән нәселгә авылда 1-2-3 кеше булган. Менә белеп эшләгәннәр җыйганнар, һәм инде үләннең кайчан тамырын, инде үләннең тамырын алырга ярый, кайчан шифалы, кайчан юк. Әз генә микъдарда кушкан чиракта да ул безгә зыян бергән мөмкин. Шул ук антыз дибез да, дивисил. Менә дивисил бик әйбәт. Ләкин аны шәйгә кушканда белеп кушарга кирәк. Менә шундый әйберләр. Әгәр дә без шушы әйберләрне, без бүген сезнең белән менә сөйләшеп кенә, менә бу тәмле фәлән әйе. Безопасный дип әйтик, куркынычсыз әйбер безнең ихатада үскән. Менә бу карлыган яфрагы, менә бу кура җилә яфрагы, алма, чия яфрагы тәмләткеч өчен алар менәннән җиткән. Мәтрүшкә шулай ук бик күп эшәргә ярамый. Безнең 2 минут вакыт калып бара иде. Безнең Skype-тагы кунагыз белән тагы бер кат элемтәләр алып, тапшырып тамамланганчы. Нинди үләннәрне хәзер җыясыз сез менә? Шушы сорауны сезгә дә бирик инде. Хәзерге вакытта без инде угьяны яфрак җыябыз. Иван-чәй җыя башладык. Һәм мәтрүшкә тиздән чәчәк атырга җыена инде. Җиләк яфраклары әле җыярга була, чөнки безнең як Казаннан ераграк, шуңа күрә без җиләк яфрагын хәзер җыябыз. Менә Инсаф әйтә, кайбер үләнне ди, нидер бер срок чыкканнан соң гомумән ярамый җыярга ди. Һәрбер якта, менә сез Казанга якынрак авыллар, аларда 2 атна алданрак җитше. Безнең якта Балташ северныйрак инде ул. Бездә соңрак җитше. Инсаф абый әйтеп үтте, менә элек авылларда 1-2 кеше бар иде, шул үләннәрне белүче, җыючы, эшкәртүче, бу һөнәр дип әйтик, буыннан буынга күчеп килгән. Сез каян өйрәндегез? Безнең инде авылда да андый кеше бар иде, үләннәр белән безне дәвалый торган иде Фатима әби. Аннан соң аның кызы дәвам итте. Минем әлбәттә әбиләр алай үләнчеләр түгел. Мин үзлегемнән өйрәндем дисәң дә була. Минем Гөлсинә апам библиотекарь, аннан китаплар алып, аның китаплары аша укып, өйрәнеп, менә шулай җыйдык инде. Яхшы. Минем әбием гомер буе безнең авылда, менә минем әби генә без генә шөгыльләнгән бездер инде. Кыш буе кешеләр киләләр. Сәлат үти, менә шу кирәк, шушы кирәк дип. Шуңа күрә бу безнең буыннан килгән мин бик күп үләннәрне белән бүген көндә яфракларны хәзер җыймасак та була. Бетте, туктатыгыз, аның чәчәгенә күчәбез. Чәчәге дә әле мәтрүшкә безнең әле өлгермәгән, аңа әле тотынырга иртәрәк. Бар, файда. Шуңлысызмы монда 6 бюджет арасында кем алып бар чигән тойдыгызмы инде хәзер? Хәзер чәчәгә та башлады безнең юкә. Җыярга була. Мәсәлән, кышын бу нарат, чырша агачларын, аларның сагызлары бар. Аны сагызларын җыялар. Аларын да кулланалар. Аннары аннан соң март айларында яз башлана торгач, аның суларына суыналар, кайын суу фаланы була. Аннары аның кабыкларын җыялар. Аннары яфракларын җыялар. Аннары җәй җиткәч чәчәкләрен җыялар. Аннары кыз җиткәч тамырларын җыялар. Менә ел буена, менә шу 12 ай буена һәр вакыт файдалы үләннәрне алып җыярга. Һәр берсенең үзенең вакыты бар әйе. Аннары менә мәсәлән Татарстанда бераз җылырак бит әйеме? Әгәр Урал тауларына килсәң, анда бераз мәсәлә Перемдә, мин үзем Перем татар. Анда бераз кичкә кала 2 атна соңлап килә. Менә без нарат күркәләрен җыйдык. Менә мәсәлән Татарстанда тиз өлгерде. Перемдә хәзер генә җыялар.
Нәрсә, ләкин шәй, үлән темасы моның кадәр бәхәсле булыр дип көтмәгән идек. Бик зур рәхмәт. Шушында безнең тапшыру тамам. Шәйләрегез тәмле булсын дип кенә өстисе кала. Рәхмәт сезгә килүегез Рәхмәт өчен. сезгә, амин. Сау булыгыз. Bu şeyini işkile sözü kılasıyla. Ой, мин нитим әле, аз гына утырып торыйм әле.